Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва бәрәкәтүһ, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда фикер тапшыруы. Без әлеге студиядә үзебезгә күркәм фикердәшләр эзлибез. Ике шәхес һәм ике фикер. Ә калган нәтиҗәсе тапшыру дәвамында билгеле булыр, иншаллаһ. Бүгенге тапшыруда катнашалар. Дөнья фикерен тәкъдим итә популяр җырчы Руслан Кираметдинов. Хәерле көн, Руслан. Хәерле көннәр, исәннәрмесез? Хәерле көннәр. Дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезнең Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Йосыпов. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хәзрәт. Ва алейкум әссәлам ва рахматуллахи ва баракатух. Хөрмәтле Руслан, хөрмәтле хәзрәт, тапшыруыбызны гади генә сораудан башларга күнеккәнбез. Кәефләрегез ничек, Руслан, рәхим ит әле. Кәефләр Аллага шөкер, ерак араларны якын итеп матур итеп килеп җиттек. Ерак та түгел инде, Чаллык белән Казан арасы юллар рәхәт. Ну, шулай да юл юл инде ул барыбер ардыра. Ну, әйтәсем килә, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер. Рәхмәт, Руслан, килгәнең өчен. Бик шатбыз сине бу студиядә күрүебезгә. Хәзрәтебез, сездә кәефләр ничек? Казан нуры нурланамы? Әйе, әлхәмдүлилләһ, Аллага шөкер, матур көннәр, барысы да әйбәт бара. Менә изге, изге юлда йөрибез. Шуңа күрә инде, әлхәмдүлилләһ, фикер тапшыруына килгәч, Аллага шөкер. Амин, шулай булсын. Әйдәгез, шушындый Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһ дигән ноктада тапшыруыбызның тәүге беренче танышу өлешен аяк басыйк әле. Танышу өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле кунакларыбыз, хөрмәтле фикердәшләр, танышу өлешендә кеше мин шул, мин шул дип таныштырып утырмый, ә янәшә утырган фикердәшенең эшчәнлегенә үз фикерен белдереп китәргә тиеш. Ягъни инде, Руслан, сиңа хөрмәтле хәзрәтебез башкара торган дин тармагына үз фикереңне белдерергә кирәк. Руслан Кираметдиновның бүгенге көндә дингә мөнәсәбәте нинди икән? Якынмы син, еракмы аннан? Рәхим ит әле. Дин минем өчен якын, чөнки без инде шәһәр малайлары булсак та, минем яшьлегем авылда үтте, чөнки минем әби дә, бабай инде, мин бабайны күрәлмәдем, бабай инде әле мин туганчы вафат булды. Әби безнең биш намазын укый торган кеше иде. Инде урыннары оҗмахта булсын. Шуның өчен без бәләкәй чакта безгә бөтен сүрәләрне, бөтен өйрәтеп калдырды инде менә. Йоклаган мәлдә без йоклап йокларга ята идек, әби сөйли иде, без кабатлыйк артыннан, аннары инде шуларны тәрҗемәсен безгә сөйли иде. Биш намазын калдырмый инде. Аннары инде картайганрак вакытта гына инде уразасын да тота иде, бөтен әйберләрен тота иде. Картайган көннәрендә генә инде уже теге намазларын калдырып, ну, теге уже теге, ну, картлык хәле булгач инде. Шул, шуның өчен мин дингә бик уңай карыйм, чөнки үзем дә өйрәнә башладым, чөнки дин ул наука, ул фән, аны өйрәнер өчен ул бик теге әйтәләр бит инде, менә катлаулы түгел, ул бик катлаулы, аны шуның өчен бит инде дини мәдрәсәләр бар, ученыйлар бар, шулай бит инде. Шуның өчен мин әкрен-әкрен генә һәм бөтен фикер белән дә диндә менә булган бөтен фикер белән дә мин бик килешәм. Рәхмәт, Руслан, белдергән фикерең өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, янәшәбездә популяр җырчы Руслан Кираметдинов. Руслан Кираметдиновны халык моңлы тавышы өчен сөя. Моң, сәхнә эшчәнлегенә мөнәсәбәтегез нинди икән? Рәхим итеп белдереп китмәс. Әйе, бик яхшы, уңай. Ни, әлхәмдүлилләһ, без җырларны тыңлап үстек, аның белән барабыз. Һәм инде, әлбәттә, мондый җырчылар булганда, чөнки Русланны аны олылар да яраталар, яшьләр дә яраталар. Яхшы сүзләр генә ишетәбез. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, менә шундый тирән мәгънәле, мәгънәсе булган, кешене тәрбияли торган, без менә минбардан күп әйберләрне әйтәбез. Алар бит инде сәхнәдән әйтәләр матур сүзләрне, матур әйберләрне. Кешенең шул сүзләр моң белән, җыр белән күңеленә, башына кереп кала аның. Шуңа күрә моны җиткерүче дә үзе шундый булырга тиеш бит. Менә, әлхәмдүлилләһ, Русланның менә шундый булуы бу бик әйбәт. Монда килер алдыннан мин әз генә карап алдым. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, сорашып та алдым, ничек карыйсыз менә Руслан дигән җырчыга дип. Шуңа күрә бик яхшы ни. Русланга мин бик зур рәхмәтлемен. Шундый эшне алып барганга күрә, әлхәмдүлилләһ, бик әйбәт, Аллага шөкер. Рәхмәт, хөрмәтле фикердәшләр, бер-берегезнең эшчәнлегенә белдергән фикерләр өчен. Ә хәзер тапшыруыбызның төп өлешенә тагын да кызыклырак фикерләшү өлешен аяк басыйк әле. Фикерләшү өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле хәзрәт, хөрмәтле Руслан. Бүгенге тапшыруга ике кыю кеше килде. Шуңа күрә фикер тапшыруының бүгенге темасы кыюлык. Хөрмәтле Руслан, синнән башлап җибәрәбез. Ерак Яр Чаллы шәһәреннән килгән кунагыбыз. Бер егетнең кыюлыгы мең егеткә дан китерә, ди халкыбыз. Нәрсә соң ул кыюлык синең өчен, Руслан? Рәхим итеп, уйлап җавап биреп кит әле. Кыюлык минем өчен нәрсә дип саныйм? Бар, минем уйлавымча, кыюлык, бар батырлык. Кыю ул менә ничектер ниндидер эшне башлаган мәлдә курыкмыйча бөтен теге уйлаган теге шушы кыюга каршы килгән фикерләрен арткарак куеп, һәм инде менә мин алга барам, мин шуны эшләргә тырышам дип, менә кеше нәрсә әйтер дип, кайбер кеше бит инде менә кеше нәрсә сөйләр дип, кеше нәрсә әйтер дип үз фикерен кайвакытны теге җиткерә алмый бит инде. Аларга шуның өчен теге кыюлык кирәк була бит инде, менә мин шулай дип саныйм, ул теге эштә дә теге болай тормыш тормышта да кыюлык менә шул дип шул дип саныйм инде. Җиңел түгел инде ул. Җиңел түгел, әйе, җиңел түгел. Рәхмәт, Руслан, белдергән фикерегез өчен. Хөрмәтле хәзрәт, менә Руслан шулай диде. Ә сезнең өчен нәрсә ул кыюлык, дин нәрсә ди? Әйе, мин Руслан белән килешәм. Кыюлык инде шул, ул безне алга илтә. Менә шулай итеп кешенең аңа каршы булсалар да, аның ниенә ул менә шулай үзенең куйган максатларына ирешә, булсын ул эшендә, булсын ул гаиләсендә, авырлык килгәндә гаиләсенә, эшендә авырлыклар булганда менә шушы кыюлык, ул менә кешене инде этәрә шушыңа. Ул менә кулган әйберләрне сизмәскә дә мөмкин, аңа нинди шикаятьләрне әйтсәләр дә, эшләсәләр дә, ул менә шушы кыюлыгы белән бара. Моңа бездә ислам динендә үрнәк, безгә пәйгамбәребез Мухаммад салләллаһу алейһи вә сәлләм һәм аның инде сәхабәләре аның янында булган. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вә сәлләм ул булган бик нык кыю, карагыз әле, аңа бит каршы килгәннәр. Теге Кәгъбәтулла янында анда була потлар да 300 ничә, ул шунда пәйгамбәр булгачтын да сәҗдәләр кыла торган булган. Аркасына дөянең эчәкләрен сала торган булганнар, аның бәләкәй кызы килеп шушы эчәкләрне төшерә торган булган, теге сөртеп. Ә пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм ул кыю булган, сабыр иткән әле шул вакытларда. Булсын ул Мәккәдән Мәдинәгә күчеп китүе, менә бөтен әйбереңне, йорт туган җиреңне, ул туган Мәккәдә, сәхабәләр дә туганнар, шуларны калдырып, күчеп китеп, Мәдинәдә яһүдилар икенче кешеләр арасында яңадан баеп, сәхабәләр дә баеп, мәчет салып, пәйгамбәребезнең мәчете бит инде менә Мәдинәдә зур мәчет, саваплы, шунда күчеп китү, менә ул менә инде кыюлык. Шуңа күрә кыюлык шундый менә ул, кешене этәрә. Менә монда да килер өчен Ильяс Руслан кирәк кыюлык. Әй, менә Чаллыдан килгәннәр бит, мин Казан урыннан гына килдем. Шуңа күрә монда да кирәк кыюлык. Каршылыклар килеп чыга инде ул, әйе. Теге ниләр, ну юк, кыюлык кирәк менә шушы әйберләрдә. Кыюлык ярты бәхет дидек, Руслан. Ә кыю булырга җиңелме? Сөйләшә дә башладык бугай. Минем уйлавым буенча, ул кеше бит менә туа бит инде, үсә, аннары соң олыгая бара, үз теге гаиләсе барлыкка тудыра бит инде. Кыю ул үз вакыты белән киләдер кешегә. Ул бит инде барыбер инде менә кеше тугач бит инде кыю булып тумый бит инде. Ул ничектер теге дөнья аны менә үзгәртә, кыю булырга име. Чөнки безнең дөньябыз теге теге җиңелдән түгел бит инде. Без бит инде барыбер шушы дөньяны алып барырга да кыю кыю булырга кирәк бит инде. Шуның өчен ул теге җиңел әйбер дип санамыйм. Чөнки һәр чакта да ничегрәк әйтергә инде менә. Кыю булырга определенный бер көч кирәк. Менә шул. Менә фикер тапшыруында күп темада шушы сорауга килеп төртеләбез, Руслан. Кыюлык ул тәрбиядәнме, холыктанмы? Син ничек уйлыйсың күбрәк? Минем уйлавым буенча, туалармы, үсәләрме инде, гади генә әйтеп әйткәндә? Ул кемдер тәрбия белән дә бирә. Менә шул сабыр. Кемдер тәрбия белән дә бирә. Менә мәсәлән, улым, менә син шулай бул дип, менә шулай эшлә дип, менә шулай ит дип, кызым, менә син шулай бул дип, менә шулай эшлә дип. Әмма ул бит инде барыбер әти-әни үзенең мөнәсәбәтен бит инде баласына әйтә. Бала уйлый башлый, ага, менә монда шулайрак эшләсәм, менә шуларак мин аннан соң китәм дип. Менә ул әлбәттә инде менә әти-әни тарафыннан да бирелгән әйбер дип саныйм. Һәм холк, холкы дидең бит әле. Ул теге бар шундый кешеләр дә менә ул алар теге мин күргәнем бар. Баштан алар теге йөрделәр, йөрделәр дә теге кыюсыз. Анда менә ул бит Беләсеңме ничек, ул бит тормышта да менә кеше ниндидер авыр вакытка туры килә име, аны тормыш сындыра башлый бит инде име. Ничектер теге кыю, кыю да бетә бит инде. Аннары соң ничектер Аллаһ Тәгалә анарга көч биреп, киредән менә син болай булырга тиеш түгел, үз менә үзенә сүз биреп, мин аякка басам дип, мин менә мин все дип, мин кыю булам, и алга бара, алга атлый. Рәхмәт, Руслан. Чынлап та, менә шушындый фикер, хөрмәтле хәзрәтебез. Дин ягыннан кыюлык ярты бәхет, әлбәттә, ә кыю булырга җиңелме? Нинди җавап икән? Кыю булырга җиңел түгел. Ул бик авыр әйбер. Авырдыр инде. Аның бар җиңел якларыннан башта җиңел түгел дип әйтик әле. Ул җиңел түгел, авыр, ул булырга мөмкин шулай, синең туганнарың сине аңламаска мөмкин. Яныңдагы булган дустың, якының аңламаска мөмкин, синең кыюлыгыңа бар дип тә белмәскә мөмкин, син менә әйтәсең була, нитә диеп, һәм синнән борылып та китәргә мөмкиннәр, бу булмас дип. Бу пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең менә шулай дингә чакырганда шундый ниләр булды бит инде. Туганнары аны хәтта мәсхәрә кылдылар. Менә алар туганнары турында хәтта җәһәннәмдә алар дип әйтелә, туганнары турында исемләп тә хәтта Коръәни Кәримдә. Ул пәйгамбәребезгә каршы килүчеләр менә. Пәйгамбәребез, шуңа күрә инде менә аның кыюлыгы булып, аңа менә ни алып барып шушыларны каршы булучылар бик күп булдылар. Кыю булу җиңел, җиңел әйбер түгел инде ул. Ул менә кыюлык үзенең бит ул кеше әле, ну менә нидә карасак, бу кызу көннәрдә су керделәр. Монда күп булды шулай, бата, икенче кеше килеп, кыюлык бит анда да кирәк. Ул аны коткарам дип батты. Менә бүген илебез тарафыннан шушылай булсын, менә бит СВОда катнашалар. Анда да менә кыюлык кирәк бит. Ул менә шулай итеп барып, анда үз теләкләре белән дә баручылар бар. Һәм ул анда зур кыюлык кирәк. Ул менә үзенең ниенә шулай ышанып, анда бару, ул әлбәттә инде җиңел түгел. Плюс яклары, әйтеп узыйм әле әз генә, җиңел микән дигәндә. Кеше кыюлыгы белән үзенең ала үзенә рәхәтлек менә. Эшләгәчтен, шуңа ирешкәчтен, ул инде теге нәрсәдер гормон счастья диләрме теге, күтәрелә нәрсәдер теге. Дофамин. Дофамин була да, дофамин менә китер, китер, китерә безгә ниндидер шундый рәхәтлек, син уйлыйсың, кара әле дип. Но куркынычы бар аның килеп чыкмас иде диеп тә бит куркасың аны. Аннары соң ул килеп чыккач теге шушы дофамин диде менә Руслан, шушы күтәрелә, рәхәтлек килә, туганнарың да кара әле дип, ышанмаганын да әйтә. Менә кара әле. Тагын да, тагын да эшлисе килә башлый. Әйе, и тагын да шул нитә әле, тарта ул менә. Тегесендә менә шулай рисковать иткән идем бит әле. Кая әле тагын шулай итеп карыйм әле дип әйтеп карыйсың. Шуңа күрә ул авыр инде, әмма ләкин аны кыюлыгың булып, нәрсәләргәдер ирешкәчтен килә менә шундый инде бер рәхәтлек инде. Кара, җиңдем бит мин шушы сынауны. Ә миңа шулай дип әйткәннәр иде менә, көлгәннәр иде, мәсхәрә кылдылар мине, ә? Дип, прям борылып аларга әйтәсе килә. Шушы сүзләрне. Ул рәхәтлек килә аннары. Рәхәтлек килә. Рәхмәт. Аллаһ Тәгалә, русча әйткәндә, компенсировать итә аны. Әлхәмдүлилләһ. Әлхәмдүлилләһ, шулай булсын. Рәхмәт, хәзрәт, белдергән җавабыгыз өчен, белдергән фикерегез өчен. Хөрмәтле Руслан, кыюлык тау ашыра, гайрәт диңгез кичерә. Кыюлык кайда ярдәм итә дә, кайда комачаулый, иң кызыгы инде бу. Сәхнәдә ярдәм итәдер, име, Руслан? Ну, сәхнәгә чыгу, Үзе кыюлык инде. Үзе кыюлык. Әйе, анда әлбәттә ярдәм итә. Кыюлыксыз булмый анда. Әйе, чөнки теге барыбер син бөтен әйберне дә сәхнәдә теге үзеңне перебариваешь, бар инде теге курку да бар бит инде. Әмма аннары соң теге үзеңә теге кыюлык табасың да, сәхнәгә чыгасың да, и аннары соң онытыла инде. Уже автоматически бөтенләй бара. Соравың тагын, Кыюлык кайда ярдәм итә дә, Руслан, кайда комачаулый? Менә ярдәм итә менә шушы вакытларда. Комачаулаган, дөресен әйткәндә, ничегрәк? Минем менә эштә ишеткән бар коллегалар, име, әйтмәсәм яхшырак буласы булган икән. Үз өстемә, өстәмә эш тә куштылар әле дип. Теге, әйе, кыю гына әйтеп ташлый бер фикерне. Нигә әйттем, нигә әйттем, кара әле. Әйе. Менә ул. Син бәлкем аны әйткәнсеңдер теге, но аннары соң теге сиңа мәсәлән шул эшне кушсалар, син уже ул эшне әзер, эшләргә әзер түгел. Ничектер теге куркып та куясың. Куркып та куясыңдыр инде, әйе. Андый яклары бар, әйе, бар андый яклары. Яхшы, рәхмәт, Руслан, белдергән фикерең өчен. Хөрмәтле хәзрәтебез, шушы ук сорау, кыюлык кайда ярдәм итә, кайда комачаулый, дин нәрсә ди икән? Кыюлык ярдәм итә. Безнең монда әйтергә кирәк шуны да, теге хәзрәт булгачтын, хәзрәтчә җавап бирәм ислам дине буенча, кыюлык инде хәләлдә булырга тиеш. Менә Аллаһ Тәгалә нәрсәдә рөхсәт итә, һәм ул кыюлыгыбыз безнең Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен булырга тиеш. Менә Шуны мин эшлим, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы өчен диеп, без аңа алабыз савап, иншалла, ахирәттә, җәннәттә. Һәм шушы дөньяда да без аның әсәрләрен, иншалла, күрәчәкбез. Һәм инде кыюлык булырга мөмкин берәр нинди кирәкмәгән әйбердә, менә харам булганда, ул анда комаучаулый бит инде, яисә моның теге тәртибен, ниен белергә кирәк, теге сабыр итә белергә кирәк. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шул мисал китердем бит, аркасына дөя эчәкләрен салып, бәләкәй кызын итеп, Теләсә нәрсә кычкырырга мөмкин иде анда. Торып басып, әйтергә кирәккән сүзләрне кайсын телисең. Әмма ләкин пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм алай эшләми. Ул шылт сабыр итә. Әлбәттә инде аңа була бик авыр, шушы кызы килеп, эчәкләрне аркасыннан сыпырулары, төшерүләре, чөнки аны мәсхәрә кылдылар, бу бит инде мәсхәрә кылу. Шуңа күрә ул менә анда сабыр итеп калуы, менә әйтмәгән бит, кычкырмаган, Менә кирәк вакытта туктап кала белергә кирәк ул менә. Руслан да әйткәнчә, менә син дә мисал китердең, кирәк вакытта туктап калырга кирәк. Аны теге әз генә контрольдә тотарга кирәк. Хәзрәт, аннан соң уйлап карасаң, дингә килү, намазга басу, хөрмәтле хатын-кызларыбызга яулык ябу үзе үк нинди зур кыюлык сорый. Зур кыюлык, әйе. Мин аның турында менә укыдым. Хатын-кыздан көләләр бит инде, менә син киенеп, яулык итеп теге. Менә син дөресен әйткәндә 30 градус, 40 градуста шулай киенеп кара, менә шулай әйткән кешегә мин менә шулай, сез шулай киенеп, киеп йөрсез, бер-ике көндә йөри алмыйсыз. Шуның өчен ул хатын-кызның бик зур кыюлыгы дип саныйм мин. Менә шушындый үзенең матурлыгы, хатын-кызның матурлыгы ул үзенең тормыш иптәшенә, ул үзенең иренә генә булырга. Шулай бит дин буенча да. Ул үзенең матурлыгын бөтен дөньяга күрсәтергә аның Аллаһ Тәгалә бөтен дә алай кушмаган, тыйган андый әйбердән. Шуның өчен мин менә рәхмәтемне әйтәсем килә, менә шулай үзләренең матурлыгын бөтен дөньяга күрсәтеп йөрмәгән хатын-кызларга шулай матур иттереп, матур киемнәр киеп, үзебезнең ислам динендәге матур киемнәрне киеп йөргән хатын-кызларга зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Шундый батырлыклар өчен, кыюлыклар өчен. Рәхмәт, Руслан. Кыюлык кирәк шушы. Матур сүзләр. Кайвакыт шыпырт кына утырсаң яхшырак та, ә кыю булу үз башыңа бәла эзләү түгелме? Бу инде мин әйткән эш мисалында китерелгән сорау. Руслан, ачып җибәр әле шушы мәсьәләне. Сәхнәдә ничек? Кайвакыт шыпырт кына утырсаң яхшырак та түгелме ниндидер мәсьәләләрдә? Юк, андый теге. Юк инде, ул инде үз фикереңне әйтергә кирәк инде. Чөнки, әйе, үз фикереңне бит әле син кайвакытны әйтә алмыйсың. Безнең бит менә шундый бер әйбер бар, әйеме? Синең фикерең белән килешмиләр, әле син ниндидер определенный бер урынга, менә уровеньгә менмичә, синең фикерең белән даже килешмиләр дә. Син монда әйттеңмени, әйтмәдеңме, менә шулай гына үткәрәләр дә. Ә кайчан син инде үзеңнең ниндидер бер үргә мендең икән, обществода, анда уже син үзеңнең фикерең, синең фикереңне тыңлый башлыйлар. Һәм кемдер килешә, кемдер килешми дигәндәй. Тагын Менә, әй, ә кыю булу үз башыңа бәла эзләү түгелме, Руслан? Һәрвакытта да теге шыпырт, опять-таки инде шыпырт кына калсаң дип. Ул бит кыюлыкны барыбер син үзең контроль итәсең бит. Ул менә нәрсә эшләргә, нәрсә эшләмәскә, минем уйлавымча шулай. Теге һәр адәм баласы да үзенең теге эшләгән гамәлен карап йөрергә тиеш. Теге әйтәләр бит, бер шундый сүз бар бит әле. Кеше гамәленә карап үзеңне күзәтәләр. Шуның өчен минем уйлавым буенча каядыр теге кыюлык кирәк, каядыр кирәкми икән, адәм баласы үзе контрольдә тора тиеш дип саныйм. Димәк инде, Руслан, синең фикереңнән чыгып, мисал өчен, шартлы Гали Вәлиев әйткән сүзгә караганда, Руслан Кираметдинов әйткән фикергә халык ныграк колак сала, име? Шулай да авторитет кирәк, кыюлык күрсәткәндә. Әлбәттә кирәк, әлбәттә кирәк, чөнки менә дини яктан инде мин менә әйтәсем килә, безнең пәйгамбәребез бит инде күпме мыскылладылар, күпме ул ничәмә безнең менә безнең мөселманнар 2 миллиард дип инде менә уйлап кара, ничә ул динне бер бер кеше бөтен дөньяга динне тараткан кеше. Менә уйлап карасаң, бу бит инде бик зур эш. Бу бит инде бу моны әйтеп бетергесез. Күпме кеше шул юл белән бара. Юл белән бара. Мин менә шулай дип. Рәхмәт, рәхмәт, Руслан. Хөрмәтле хәзрәтебез, кайвакыт шыпырт кына утырыргамы, әллә кыю булырга кирәкме? Монда инде ир-ат ир-ат кыю булырга тиеш. Кыю булырга тиеш ир-ат, димме? Һәм монда инде кыюлык ул кайда микән дип тә кайберсе әйтергә мөмкин. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вакытында булган шулай, пәйгамбәребез сорау биргән. Анда җавапны биргән бәләкәй генә бер егет, минем исемдә бул, Ибн Габбас дигән сахаба, ул була 10 яшьлек кенә. Әмма ләкин аның менә шуңа җавап бирүе һәм дөрес итеп җавап бирүе пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи шаккаттыра. Теге олылар янында ул аны әйткән була. Һәм пәйгамбәребез әйтә, менә шушы егет дөрес әйтте дип әйтә, шушы Ибн Габбас була бәләкәй генә. Вот. Ул аңа шушы сүзләрне әйтә. Шуңа күрә инде кыю булырга, кыю булырга кирәк, ансыз булмый. Безгә ир-атларга, әлбәттә инде, бүгенге көндә ансыз булмый. Шуңа күрә кыюлыкны балаларыбызда тәрбияләргә кирәк, аларга аны салырга кирәк. Һәм безгә менә төрле-төрле килгән сынаулар, алар безне шулай итә, кыюлык бездә барлыкка килә. Пәйгамбәребезнең дә менә әйттек бит, юкка гына алай түгел аның. Бәләкәй чакта ук әти-әнисе вафат булды аның. Аннары соң нисе бай булган агасы вафат була. Беренче хәләл җефете, бай хәләл җефете шулай Хадича радиаллаһу анха, ул вафат була. Ул аның менә холкын тәрбияли шушылай итеп теге. Һәм ул менә шундый үзе дә кыю була. Шуңа күрә тамашачыларыбызга да теге берәр сынаудыр, нидер килгәндә, ул безнең сынау эчкечелеккә бирелергә дигән сүз түгел, депрессиягә кереп китәргә, ә ниндидер бер кыюлыкны шулай шолт чыгарырга. Һәм иншалла кеше Шун без шуңа күрә яшибез дә бит инде. Шуңа күрә яшибез. Теге бер фәлсәфәче әйткән, без үләр өчен яшибез дигән кебек теге. Шуның өчен яшибез. Аннары соң ул әйтмәсәң, эй, әйтмәдем дип нитеп каласың үзеңне. Шуңа күрә матур гына, җиңел генә итеп, урынына, урында инде кайсы этот яхшы итеп җиткерергә, әйтергә кирәк, кыю булырга кирәк. Рәхмәт, хәзрәт, кыю булырга кирәк, диде хәзрәтебез. Акрын гына финал соравына да килеп җитте. Фикерләшү өлешенең хөрмәтле Руслан синнән башлыйк. Кыюмы без, кыюсызмы? Кыюлыкның бүгенге хәле нинди булды соң инде? Кыюмы кешеләр? Кыюлык югалып барамы әллә? Югалып бара. Югалып бара. Кызык фикер. Минем уйлавым буенча шулай, чөнки яшьләр хәзер менә мин карап торам бит, мин үзем дә яшь. Теге, ну, бездән дә яшьрәк, бездән дә бар поколение бар бит инде, әйме. Пичтә ятып җиләк пешкәнне көтеп яталар менә. Хәзер шундый замана китте. Хәзер тырышып, нәрсәләр теге тырмашып эшләү әйберне онытып бетерделәр. Хәзер интернет, менә мин анда я исә бу 5 тәңкә куям, аннары соң алам теге. Алай булмый бер кайчан да. Бесплатный сыр только в мышеловке диләр. Менә шуның өчен ул бит обществода күренә. Хәзер бит инде эшләүче кешеләр әз, рабочийлар дип әйтеп инде предприятиеләрдә юк абсолютно. Шуның өчен кыюлык хәзер бездән калган әле, безнең поколение әле ул безнең бар үскән. Без әле мин теге СССР чорында теге тусам да, СССР чорында, конечно, үсмәгән. Без инде Рәсәй дәүләтендә үскәнбез. Но барыбер дә безнең әти-әниләрнең, менә шушы әби-бабайларның әле тәэсире бик нык без эләктереп калдык аны. Чөнки хәзерге яшьләрне мин карап торам, мин күзәтәм, ничек алар урамда йөриләр, ничек анда 14 яшьлек, 15 яшьлек пиво күтәреп йөри. Нәрсә инде ул менә, бу бит инде, ул бит мин теге электронный вайплар менә шундый инде менә, менә мин алардан нәрсә көтәргә? Ну, мин, конечно, аңлыйм то, что бу бөтен әйбер специально эшләнә, бу безнең халыкны әзрәк теге таркатырга. Шуның өчен бездәге яшьләрдә хәзер теге тырмашып, менә мин шундый әйберне эшлим, мин менә шунларга барып җитәм, андый әйбер кызганычка каршы әзрәк кимеп бара. Менә шул. Рәхмәт, Руслан. Финал сорауны фикере Руслан Кираметдинга шундый булды. Хөрмәтле хәзрәтебез, кыюлыкның бүгенге хәле нинди, югалып барамы, үсә барамы, ниндирәк хәлдә бу? Мин монда Руслан белән килешәм. Килешәсең. Бүген кыюлык бездә юк, яшьләрдә бик югалып бара. Олыларда ул бар, күренә, әлхәмдүлилләһ. Бездә бар бабайлар, хәтта мәчетләрне салып чыгаручылар үзләре, бер үзләре. Ниндидер авылда садакалар җыеп, күрше авыллардан, шәһәрләрдән, кемнәргәдер анда эшмәкәрләргә шылтыратып. Элеккегә бит менә карасаң, һәм менә 25 август җитә. Исегездә булса, Муса Җәлил көрәштәшләре белән башларын чабалар. Алар турында нәрсә дип язалар? Шундый нидә дә елмаеп чабылдылар дип әйтелә. Татарлар елмаеп үлделәр дими чынлап та. Әйе, әйе. Менә шул да бит гаҗәп. Кара, шундый даже нидә дә алар шулай итеп китәләр, елмаеп, теге китә дә беләләр шушы дөньядан. Аннары соң Әтнә районында ашта сөйләделәр, бер авыл бар. Һәм Явыз Иван килгәндә чукындырырга, болар икенчеләрне чукындыралар, болар качалар, ниндидер бер шалаш ясап, шунда яшиләр, шунда качалар. Ни өчен? Диннәрен, гореф-гадәтләрен саклар өчен, балаларыбыз, оныкларыбыз ислам динендә булсын өчен, алар менә шушылай итеп качып анда берникадәр вакыт яшәп торалар. Моңа бит менә нинди кыюлык кирәк. Менә шуңа күрә, ә бүген безнең күрәбез шул ук яисә татар кызларыбыз, ни, урыс диненә күчәләр, икенче диннәргә күчәләр, егетләребез күчәләр шулай ук икенче ниләргә. Шуңа күрә ниндидер кешедә кыюлык юк. Монда әйтәсем килә, менә Руслан да бик дөрес әйтте, ул тәрбиядән дә тора, Ильяс. Чөнки кайберселәрен әйтеп үстерәләр. Бер кая да нитмә, берәй бер дә әйтмә, менә шунда гына утыр, бер ниен дә нитмә, тыкшынма, нитмә диеп, аны менә шулай әз генә басалар. Йә аның булсын хәләл җефете, йә аның булсын туганнары, нигә анда барырга булдың әле Казанны яуларга, яисә шәһәргә ник күчтең, авылда гына шунда утырырга идең. Бу эшеңдә генә нитәргә идең, ник сиңа ул кирәк? Бер высший образованиең бар бит инде, ник сиңа тагын берсе кирәк? Докторский белән кем нитә, ник кирәк магистратура диеп, аны менә шулай нитәләр. Шуңа күрә әти-әнидән, якыннардан менә бик нык тора. Бик нык тора. Элеккегеләр бит алар әйтәләр иде, Әйе, эшләп кара әле, улым. Теге, эшлә, ни дип. Менә шундый. Менә әби минем теге әйтә бит инде. Улым ди, кайбер кешедә иман юк ди менә. Иман юк ди менә шул. Менә шул дип, шуның өчен теге иманлы булсыннар иде, чөнки безнең ислам дине бик дөрес дин, бик чиста, саф дин әйме. Мин чөнки бик күзәтәм. Төрле җирдә, төрле төбәкләрдә йөрибез без. Мин карыйм, ничек татар халкы яши, ничек икенче милләттәге кешеләр яшиме. Бик аерылып торабыз. Шуның өчен татар авыллары чит җирдә дә гөрлиләр. Диннәрен бик нык, бик саклыйлар, бөтен әйберне, үзенең гореф-гадәтләренә дөрес әйтеп киттеләр. Шуның өчен иманлы булыйк барыбыз да. Балаларыбыз бар, алар иманлы булсын. Без бу иманны без үзебез бирергә тиешбез. Чөнки алар читтән бик көчле влияние бара, именно менә Запад влияниеләре, әйме, бөтен әйберне таркату, бөтен әйберне бетерү, халыкны халык белән сугыштыру, дөресен әйткәндә. Шуның өчен без иман бирмәсәк, безнең киләчәктә милләтебез, динебез бетәргә дә мөмкин. Менә шул. Рәхмәт, Руслан. Рәхмәт, хәзрәт, белдергән фикерләрегез өчен. Тапшыруыбызның төп фикерләшү өлешен тәмамлап, аның тагын да кызыклырак нәтиҗә өлешенә аяк басыйк әле. Нәтиҗә өлешен башлап җибәрәбез. Хөрмәтле хәзрәт, хөрмәтле Руслан, нәтиҗә өлешендә хөрмәтле фикердәш янәшә утырган фикердәшенә аның эшчәнлеге белән бәйле бер сорау бирергә тиеш. Хөрмәтле Руслан, янәшәңдә мәркәзебезнең мөхтәрәм имамы Наил хәзрәт Йосыпов утыра. Дингә бәйле күңелеңне борчый бергән нинди сорау бар, моннан да яхшы форсат булмас, хәзрәтебез көтә. Бу сорауны мин беренче бирәм. Әлбәттә, Руслан, рәхим. Мин шундый сорау бирәсем килә. Нишләп безнең Рәсәйдә статистика буенча инде бу теге мин уйлап чыгарган әйбер түгел, аның үзенең статистикасы бар. 90% аерылышу бара. Менә хатын белән ир арасында әйме. Аның 88-е, 89-ы дөрес әйткәндә хатын-кыз тарафыннан бара. Нәрсәгә микән менә шундый әйберләр? Бу бик зур сорау. Бу бик зур сорау, әйе, әлбәттә, һичшиксез. Монда инде Рәсәй буенча булгачтын, бездә Коръәни Кәримдә булсын ул, Инҗилдә булсын ул менә, әй бит, Тәүратта Аллаһ Тәгалә гаилә турында тегендә дә монда да ул шулай ук әйтә гаилә турында. Ир белән хатын арасындагы булган мөнәсәбәтләр турында Аллаһ Тәгалә бер төрле безнең Коръәни Кәримдә дә шулай ук әйтелә. Менә кыскача гына әйткәндә, җавабы шундый. Фундаменталь гыйлем илаһи китапларда һәм менә шуннан гаиләне, гаиләнең ныклыгын шуннан алмаганга күрә. Менә ир белән хатын-кыз, мин менә хатыныма карата нинди булырга тиеш микән Коръәни Кәрим буенча, диеп сорау бирмәгәнгә күрә, мин хатын иремә карата нинди булырга тиешмен Коръәни Кәрим буенча, дип сорау бирмәгәнгә күрә, бездә менә аерылар бик нык күп. Аннары соң бик нык күп биреләләр психологларга. Аларның ниләре бик дингә туры килеп бетми. Шуңа күрә, әлхәмдүлилләһ, безнең менә Татарстанда бар дини психологлар, Менә аларныкы икенче төрлерәк. Монда тапшыруларда да, хозурда да бугай сөйләгәннәре бар. Булды тапшырулар берничә. Шуңа күрә инде динсез булган психологларга мөрәҗәгать итү булсын ул, тыңлау. Аннары соң шайтан бик нык каты эшли бит инде. Менә кыямәт көне алдыннан шушындый аерылулар булыр дип әйтелә. Менә мин укыган идем берсендә, анда зур статья бар иде КФУдан. Алар да шуны бик нык итеп караганнар. Нитеп бит инде. Шуңа күрә монда әти-әниләребез, әби-бабайларыбыз безнең, алар яшәделәр менә шушы илаһи китаплар буенча. Коръәни Кәрим, Инҗил, Библия булсын ул, руслар кемнәр безнең белән яшиләр менә Рәсәйдә, алар да шуңа таяндылар. Ә бүген әллә нәрсәкәйләргә таяналар, эмоцияләргә бик нык каты итеп биреләләр. Аннары соң мин һәрвакыт никахта әйтәм, миңа аны өйрәттеләр шулай бик зур гына бер хәзрәт, никахлашыр алдыннан нитәргә, ният кылыгыз, мин бу кеше белән мәңге булырга телим. Менә ният никах алдыннан әйтәм, ниятләгез, что мин бу кеше белән мәңге булырга телим. Бу нәрсә дигән сүз? Бу дөньяда гына түгел, ахирәттә дә. Чөнки бу дөньядагы әйбер матурлык вакытлыча. Байлык вакытлыча. Мин картаячакмын кайчандыр, кәкрәячәкмен. Синең дә матурлыгың юкка чыгачак. Балалар үсеп, үзләре гаиләләр корачаклар. Шуңа күрә вот менә шушы ниятне без һәрвакыт әйттерәбез. Ният, ният кылыгыз хәзер эчегездән, яшьләр менә, мин синең белән мәңге булырга телим дигән. Мин бу хатын-кыз белән мәңге булырга телим. Мин бу ир белән мәңге булырга телим дигән шушы ни булырга тиеш. Һәм аннары соң иң ние, монда да аны инде әйтеп уздык, ул тәрбиядән тора. Әти-әнидән барысы тора. Менә миңа әни сөйләгән иде. Бүлдерәп алмагачтан алма ерак төшми. Әйе. Әни сөйләгән иде, элек ничек була иде? Килә әтисе әнисе янына, кыз бит инде кияүгә чыккан, килә. Әтисе капканы ача. Кызым нәрсә? Менә ирем Уфага китте. Мин килдем әле кунакка сезгә. Кызым, берүзең йөрисең булма. Ирең кайткачтын килерсең әле. Шул кем яба ишекне? Әтисе яба. Әтисе яба. Шуңа күрә әти-әнидән менә күп тора. Шуңа күрә кайт, иреңне көтеп тор, диеп әйтә. Шуңа күрә тәрбиядән дә күп әйбер тора менә, Руслан. Монда күп ниләр инде, факторлар дип әйтик. Әмма ләкин менә берничәсе менә шунысын әйтәсем килгән иде. Рәхмәт, хәзрәт. Хөрмәтле Руслан, хәзрәтнең җавабына канәгатьме? Канәгать. Канәгать. Рәхмәт, хәзрәт. Хәзрәтебез, янәшәгездә моңлы тавыш иясе, популяр җырчы Руслан Кираметдинов. Аңа нинди соравыгыз бар икән? Рәхим итегез, Руслан көтә. Русланга сорау шушындый, менә һәрбер кешенең тормышында, эшендә менә авырлыклар була, зур сынаулар була. Менә теге ничектер ни булганда анда бит сәхнәгә менергә кирәк, менә хәзрәткә минбарга менергә кирәк. Сезгә менә шушы сынаулар булганда, хәтта шул сынаулар барганда менә ничек, нәрсә сезне, ничек сәхнәгә менәсез, нәрсә сезне менә нитә? Ниндидер бераз сыйфатыгыз бармы? Нәрсә вот җиңеллек сезгә бирә чыгып? Андый моментлар булды минем. Менә җырлыйсы килмәгән моментлар булды, сәхнәдән китәсе килгән моментлар булды. Менә бу пандемияләр вакытында бит инде мин сәхнәдән китеп, урман эше белән дә шөгыльләнеп алдым бит инде, әйме. Дөресен әйткәндә, минем уйлавым буенча, кеше ничектер теге эчке яктан ничектер перегорает дип дип уйлыйм мин. Һәм менә бу сынау, ул һәрбер адәм баласы бит инде сынауны үтә, Аллаһ Тәгалә сынау бирә ул һәрбер кешегә дә үз яраткан адәм колына, е, колына ул сынаулар бирә. Шуның өчен теге кайбер кеше шушы сынауларны үтәлмичә, әй, бу миңа кирәкми, мин җырламыйм, ташлый да, әй, теге анда начар юлга кереп китәме, гомумән теге бу теге артист тормышына гына кагылмый, бу гомумән теге социаль яктан әйтәм инде, менә бөтен эшкә дә туры килә бит инде. Мәсәлән, әй, мин бу эшкә барасым килми, әй, мин менә ятам әле өйдә, шайтан да котырта бит инде, менә барма анда, ул сүзне әйтмә, ул нине эшләмә, менә тегеләй болай була дип, шуның өчен минем уйлавым буенча, сынаулар ул булачак, ул ул бетә торган әйбер түгел. Шуның өчен сынауларны җиңел үтәр өчен, минем уйлавым буенча, бисмиллаң әйтеп, Аллаһы Тәгаләгә ышанып, үз юлыңны гел бисмилла белән башлап җибәреп, менә шулай әкрен-әкрен генә авырлыкларыңны читкәрәп, читкәрәк куеп, үзең дә менә бүген безнең кыюлык, әйе, кыю, кыю, кыюлык табып, һәм инде әкрен-әкрен генә сәхнәсенә дә чыгасың, эшеңә дә барасың. Булды, булды, анда әйтәм бит инде, төрле моментлар булды. Чыгасы да килмәгән вакытлар булды, җырлыйсы да килмәгән вакытлар булды. Бөтен әйбердән туясың, җырыннан да, ниндән дә. Шуның өчен әйтәм бит инде. Аллаһ Тәгаләдән сорыйсың, менә шушы авырлыкларны тизрәк үтәргә иде дип. Мин аннары соң болайрак эшләр идем, тегеләйрәк эшләр идем. Аннары соң әкрен-әкрен генә үз вакыты белән җайлашып китә дә, әкрен генә эшеңне дә эшлисең. Шуның өчен әйтәм бит, үзеңдә кыюлык табып, иманыңны югалтмыйча, Аллаһ Тәгаләгә ышанып, матур иттереп яшәргә кирәк, дип саныйм. Субханалла. Менә хәзрәт, шушындый фикер булды Русланнан. Җаваптан канәгатьме, хәзрәт? Әйе, бик әйбәт булды. Рәхмәт, Руслан. Рәхмәт, Руслан, рәхмәт, хәзрәт. Белдергән тирән фикерләрегез өчен, бүгенге тапшыруга вакыт табып килгәнегез өчен аерым рәхмәт. Алла бирса, файдалары тия торган хәерле, имин, матур тапшырулар булсын иде. Әмин. Амин, амин. Хөрмәтле телевизор караучылар, сезгә дә бүгенге фикер тапшыруы чыгарылышын караганыгыз өчен олы рәхмәтебезне белдерәбез һәм кабаттан бүгенге тапшыруда кемнәр катнашканын исегезгә төшереп узам. Дөнья фикерен тәкъдим итте моңлы тавыш иясе, популяр җырчы, Яр Чаллы шәһәреннән килгән кунагыбыз Руслан Кираметдинов. Хөрмәтле, яраткан тамашачым, сезгә чын күңелдән бик зур рәхмәт. Бергә булыйк, концертларыбызда гел күрешергә насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә ярдәменнән сезне беркайчан да ташламасын. Исән-сау булыгыз. Дини фикерне тәкъдим итә мәркәзебезнең Казан нуры мәчете имамы, телеканалыбызның якын дусты Наил хәзрәт Йосыпов. Ислам дине буенча без кыю булырга тиешбез. Моңа безне өйрәтте пигамбәребез Мухаммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм. Шуңа күрә, иншалла, без дә кыю булыйк. Авырлыклар булса да, сынаулар булса да, үзебезнең куйган максатларыбызга һәрберебез ирешергә тырышыйк, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, иншалла, ирешәчәкбез дә. Вәссәламү алейкум вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ. Амин, шулай булсын. Ә без сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр дип саубуллашабыз. Әссәламәгаләйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Сау булыгыз.